Гайса 5 төрле музыка уен коралында уйный белә. Һәр көненең 4-5 сәгатен гармон, фортепиано, баян, аккордеон һәм гобойда уйнау серләрен үзләштерүгә сарыф итә. Яраткан уен коралларының берсе ул фортепиано. Кичкенә чакта мин менә фортепианога йөри башлаганым 5 яшемнән. Шул миңа ул бик кыен биреләдер ул фортепиано уйнаганда. Җылаган вакытларда буладыр я, уйнап булмагач. Яраткан композиторың бармы? Иң яраткан композиторым ул минем Рөстәм Яхин. Мин аның әсәрләрен бик яратып уйныйм. Гайса, менә син бик күп музыка уен коралларында уйныйсың. Тагын нинди дә уйнар идең? Бик өйрәнәсем килә курайда уйнарга. Әз генә инде курайны каба башладым. Әзрәк тавышлар да чыга. Тием әзрәк дәресләр дә бирә инде. Шул буш вакытым булганда курайны тотам кулыма, өйрәнәм. Бүген дә фортепиано Гайсадан күп көч һәм түземлек таләп итә. Гайса Казан дәүләт консерватория каршындагы махсус урта музыка мәктәбенең 10-нчы сыйныфында белем ала. Бу мәктәп бөтен Идел буенда иң яхшылардан санала. Биредә белем алуы шактый авыр, укытучылары да бик таләпчән. Шуңа да карамастан Гайса тырыша, укый, өйрәнә. Зур игътибар, үҗәтлек сораучы әлеге уен коралында Гайса хисләнеп, бар көчен биреп уйный.